Халкыбызның онытылып барган йолаларын, традицияларын, уеннарын, билгеле шәхесләрнең исемен тергезү максатын күзаллап, район мәдәният йорты сәхнәсендә Башкортстан инҗеләре театраль фольклор төркемнәренең конкурс фестиваленең зона этабы оештырылды. Конкурста Илеш, Чакмагыш, Кушнарен, Бөрө районнарыннан 4 театраль фольклор коллектив катнашты. Как никогда очень важно, чтобы они росли патриотами, любили родину, гордились ее историей, культурой, традициями и обычаями. Именно на эту цель воспитания гражданина в лучших традициях историко-культурного наследия башкирского народа и был направлен сегодняшний конкурс-фестиваль «Жемчужина Башкортостана». Девиз фестиваля «Имя твое в сердцах людей». Шарага килүчеләргә файда район балалар иҗат үзәгенең керамика түгәрәгендә тәрбияләнүчеләрнең күргәзмәсе тәкъдим ителде. Яшь осталарның эшләре беркемне дә битараф калдырмады. Һәркемне үзенә җәлеп итте. Все, что выставлено, это сделано руками наших детей, которые посещают именно кружок художественной керамики и гончарное дело. То, что здесь сделано, это уже сделано на кружке гончарное дело, сделано на круге гончарном. Дети с удовольствием посещают кружок. В объединении 60 воспитанников. Һәр коллектив конкурска җентекләп әзерләнеп килгән иде, һәм аларның һәр кайсысы үз райондагы танылган шәхесен данлап тамаша күрсәтте. Безнең районнан Югары Манчар авылының Әзермәндәр театраль фольклор коллективы түгәрәгендә шөгыльләнүче кызлар һәм малайлар якташыбыз Башкортстанда бердән-бер булган 2 тапкыр Советлар Союзы герое, очучы штурмовик Муса Гәрәевнең тормыш юлын сәхнәләштерде. Театрны сәхнәгә чыгаруда җитәкчеләре Рауза Арсланова белән Фәнилә Габидуллина, художество җитәкчесе Ринат Гиниятуллин күп көчен салган. Әйтергә кирәк, яшь артистлар үз рольләрен зур осталык белән башкарды. Жюри нәтиҗәләре буенча Кушнаренко районы коллективы Гран-прига, Илеш артистлары беренче, Чакмагышлар икенче, Бөрө районы 3нче урынга лаек булды. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.